Хәерле көннәр, хөрмәтле коллегалар, хөрмәтле безнең журналистларыбыз. Ел сайын сезнең белән ел ахырында шулай очрашып эшләгән эшләребез турында сөйләшәбез, итоглар ясыйбыз. Каждый год по доброй традиции в конце года мы с вами собираемся, подводим итоги уходящего года, ставим задачи, отвечаем на вопросы. И благодаря поддержке президента, наших нефтяников, очень многое сделано в нашем городе, в наших поселениях. Поэтому всем большое спасибо. Бигзур рахмат. Хәзер инде сезнең сораулар. Марсель Зафарович, бөтен дөнья пандемия шартлары билгеле икътисадка да йогынты ясады. Безнең быел сәнәгать предприятиеләре өчен дә ел катлаулы булды. Бу район икътисадына инде чагылыш тапты һәм киләчәккә фаразлар. Ел бик җиңел булмады. Барлык халык өчен дә, үзебезнең азнакайлар өчен дә, җитәкчеләр өчен дә, шул өчен инде менә шул вакытта инде бу экономический кризис, бу төрле оптимизациялар, төрле сокращениялар, шулай инде дөнья буенча нефть табу кимеде бит, нефтька да ул электр шуның аркасында инде шушы объемнар да кимеде, шул вакытта инде менә үзебезнең нефтьчеләр белән бергә эшли торган оешмаларда да, шул КРС, шул УТТ, шул обслуживающий оешмаларда да шундай объем буенча проблемалар булды. Ул инде экономикага да, үзебезнең бюджетка да шундай йогынты ясады инде. Бик авыр булды, но шул вакытта без инде тырыштык һәрбер оешманы саклап калырга. Шушы объемнар буенча безнең оешмалар төрле регионнарга чыгып, алар инде шушы эшне алып бардылар. Бүгенге көндә инде без Татарстанда гына түгел, Башкортстан, Пермь өлкәсендә, Удмуртиядә да эшне алып баралар. Безнең нефтьчеләребез Азнакай горизонты, үзебезнең менә Татнефть КРС, шулай инде безнең буравикларыбыз, безнең транспортларыбыз төрле җирдә шулай эшләп баралар. Үзләренең коллективларын саклап калдылар. Андый теге олы зур сокращениялар булмады. Нефтемаш менә бик яхшы эшли башлады быел. Хәзер инде алар Крымда яңа фаплар төзиләр. Алар оттылар 2 миллиард ярымлык конкурс быел 2нче елга 125 ире яңа фап төзелә Крымда. Монда инде 60лап яңа эш урыннары булдырылды. Азнакай киемнәре алар инде пандемия вакытында март айында маскалар, табиблар өчен төрле костюмнар тегә башладылар. Монда инде Маганов Наильфатович, Татнефтьнең генераль директоры бик күп ярдәм итте. Шундый станок алынды бит шушы пандемия вакытында. Алар иң беренчеләрдән булып 2 смена эшли башладылар алар. Наильфатович Маганов үзе гел контрольдә тота иде шушы эшне. Шул вакытта инде менә масло завод, үзебезнең менә Мәк заводы бик яхшы эшли. Шулай инде эшмәкәрлек буенча без эшне алып барабыз. Но булай бөтен булган оешмаларны без саклап калырга тырыштык инде. Җиңел булмаса да рәхмәт Татнефть җәмгыятенә, Тагрос җәмгыятенә, аларның җитәкчеләренә без инде күбрәк шул нефть буенча бит инде эшләп барабыз. Быел район кызларыннан рекордлы уңыш җыеп алынды. 3 тоннадан артык бит инде. Һәм инде сөт савы буенча да без көнлек савымны 160 тоннага кадәр җиткердек. Менә киләсе елда авыл хуҗалыгында нинди планнар безнең, нинди бурычлар куелар һәм мегаферма кайчан сакланачак? Быел менә авыл хуҗалыгы өчен бигрәк тә уңышлы булды. Нефтьчеләр турында әйткәндә, монда авырлыклар булды. Монда шундый теге сокращениялар булды дип әйтик. Авыл хуҗалыгында Аллага шөкер, шушы пандемияга карамастан ел бик уңышлы булды, Аллага шөкер. Менә быел 170 мең тоннадан артыграк ашлык җыеп алынды. Ортача уңыш 1 гектардан 37 центнер. Бу инде чынлап та бик олы зур хезмәт безнең авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең. Монда инде безнең механизаторларыбыз, монда безнең агрономнарыбыз, җитәкчеләребез, алар инде менә көне-төн эшләделәр. Комбайнерларыбыз, Аллага шөкер, шундый уңышларга ирештек. Шулай инде сөт савы буенча да әйттегез 160 тоннага җәй көне көнлек сөтебез җитте. Уртача 20 килограмм бер сыерга савылды. Хәзер инде бүгенге көндә 136 тонна көненә сөт
савып алабыз. 17,5 килограмм бер сыерга. Бу инде бик яхшы күрсәткеч. Республикада без 43 район арасында 7нче урында барабыз. Узган елгы белән караганда 10 тоннага күбрәк. Анда инде безнең инвесторларыбыз, бигрәк тә Союз агрокомплекс аркасында инде анда бүгенге көндә 76 тонна сөт савып алына көненә. Шулай инде үзебезнең менә агрофирма Азнакай анда 30 тонна көненә. Һәм инде үзебезнең хуҗалыкларыбыз Марс хуҗалыгы, Таллы бүләк хуҗалыгы, Тукай хуҗалыгы, КФХ Закирова, КФХ Габидуллина, һәм инде калган безнең фермерларыбыз, шәхси хуҗалыклар шулай эшне алып баралар. Быел безнең менә тәшкил итә 6400 килограмм бер сыерга. Әле андый күрсәткечнең булганы юк икән. Элек 3000 килограмм бер сыерга саусалар, герой бирәләр. Элекке вакытта бу тоже бик яхшы күрсәткеч. Менә әйтеп киттегез, әле мега фермада төзелеп килә. Без инде аны үзебезнең президентыбыз белән беренче ташын салган идек. 2 ел элек менә Аллага шөкер безнең инвесторыбыз Агросила Групп, бик зур рәхмәт Фардеев Илшат Шаишка, Барсукова Светлана Геннадьевна, бик матур итеп төзелеш бара. 1 миллиард 200 миллионлык инвестиция. 2нче елга инде менә җәй көне без инде аны ачып җиб бәрәбез. Алла бирсә 2000 баш сыерга. Ул инде исәпләнгән. Һәм инде без көтәбез тагын көненә 40 тонна сөт артыр дип Алла бирсә. Шуңа күрә инде менә безнең максатыбыз 2нче елга көненә 200 тонна сөт савып алырга. Һәм инде монда сыер саны да артачак. Бер сыерга шул 22-23 килограмм сөт булыр дип ышанып калабыз, Алла бирсә. Менә шундый безнең хыялларыбыз. Барып килдек без мега фермадан да инде төзелеш бик яхшы бара. Бүгенге көндә 100дән артык кеше эшли бүгенге көндә. Анда инде токымлы сыерлар, таналар кайтачак. 2000 баш сыер инде менә безнең аннары районыбызда 10,000 сыер булачак. Хуҗалыкларда гына. Һәм инде халыкның сыеры белән санасаң 12,000, 13,000 сыер булачак районда. Бу инде бик күп сан бүгенге көндә. Шуңа күрә инде бик зур рәхмәтле авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә, үзебезнең авылда яшәүче халкыбызга бик зур рәхмәт. Терекчеләребезгә дә, игенчеләребезгә дә, җитәкчеләребезгә дә, фермерларыбызга да алар рәхмәтебезне җиткерәбез. Алар инде елына 365 көн эшлиләр. Иртәнге 4-тән төнге 11-гә хәлле. Шундый яхшы күрсәткечләр менә республикада без алдынгы районнар арасында, аларның хезмәте аркасында. Аларга менә бик зур рәхмәт. Исән сау булсыннар, ширләмәсеннәр. Тагын да яңа уңышларга, авыл хуҗалыгында ирешергә язсын 2нче елларга. Менә шундый планнарыбыз. Алла бирсә без аларны үтәрбез дип ышанып калам. Мәрсез Фариш менә быел бит инде медицина өлкәсе өчен бигрәк тә авыр һәм сынау елы булды. Безнең инде сырхаукәнәнең дә эшен шактый үзгәртү. Сезнең менә медицина работникларына, үзебезнең хезмәткәрләргә инде аларның эшенә ничек карыйсыз, ничек бәялисез? Һәм инде тагын бер сорау, коронавирустан вакцинага мөнәсәбәтегез ничек? Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. Без инде сәламәтлек саклау өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләребезгә, табибларыбызга, шәфкать туташларына без инде һәрвакыт рәхмәтле. Но быел бигрәк тә без инде аларның кадерен белә башладык, аларның эшен аңлый башладык. Аны күрә инде менә бөтен Азнакай халкы исеменнән аларга үзебезнең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Шушы сәламәтлек саклау өлкәсендә эшләүче безнең табибларыбыз, шәфкать туташлары, монда инде водительләр дә, монда инде технический персонал да, барысы да керә. Шулай инде соцзащитада эшләүче хезмәткәрләребезгә, укытучыларыбызга, алар да инде шушы дистанционный обучение белән эшне алып бардылар бит инде. Волонтерларыбызга бик зур рәхмәт. Алар менә шушы авыр вакытта үзебезнең пенсионерларыбызга, үзебезнең менә кемгә ярдәм кирәк, пакетлар да тараттылар, дарулар да тараттылар. Табибларыбыз инде алар көне-төне тырыштылар, шушы күпме кешене саклап калдылар, күпме кешегә ярдәм иттеләр. Үзләре дә ширләделәр. Аллага шөкер. Шундый табибларыбыз бар, шундый үзебезнең сәламәтлек саклау өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләребез бар. Алар менә 24 сәгать эшлиләр көненә. 20 жәлләмиләр үзен дә, гаиләләрен дә күрмичә, балаларын да күрмичә, шушы красный зонадан чыкмыйча, шунда 2-3 ай буе яттылар.
Аларга менә без бик зур рәхмәтле һәм алар алдында баш иябез. Аларга менә бик зур рәхмәт. Без менә быел аңладык аларның эшләрен. Бик күп кеше аңлады. Һәм инде алар күпме кешене коткардылар, күпме кешегә яңадан тормыш бүләк иттеләр. Аларга менә без бик зур рәхмәтле, аларга менә бик зур рәхмәт. Исән сау булсыннар алар, шушы ширләр усып китсен ие. Бу атнада инде менә хәзер безнең шушы ширләр кими башлады. Аллага шөкер. Үзебезнең инфекционный, провизорный госпитальдә, үзебезнең шушы красный зонада дип әйтәбез, бит инде бүгенге көндә кешеләр әзрәк. Күрәйин хәзер бит инде дарулар да бушка бирәбез бит инде менә рәхмәт президентыбызга. Шушы эшне дә оештырдык без, волонтерлар, шушы даруларны тараталар, иләренә илтеп бирәләр, продукцияны илтеп бирәләр. Әле Алла бирсә, февраль-мартта үзебезнең томографта булачак. Шушы газификаторларны да Татнефть җәмгыяте ярдәм итте, алып кайтты, аларны урнаштырасы бар. Капиталь ремонт бара стационарда. Бусы инде программа буенча 2нче еллар без аны дәвам итәбез. Алла бирсә, яңа оборудованиелар алына. Күрәмен аларга бик зур рәхмәтлебез барыбыз да. Алар безнең геройларыбыз дип әйтергә була. Менә бүгенге көннең геройлары безнең врачларыбыз, безнең табибларыбыз, шәфкать туташлары, водительләр скорый помощьта. Көненә 70-80 тапкыр вызовка баралар ие. Азнакай, Актүбә, авыллар, Әлмәткә, Казанга, Чаллыга илтәләр. Шуңа күрәген без аларның аңладык эшләрен, һәм инде без аларга рәхмәтле, без алар белән горурланабыз, бик зур рәхмәт аларга. Вакцинага килгәндә аны ясатырга кирәк, ясатабыз. Ясатсаң иммунитет булачак. Иммунитет булгач инде ширләмибез, Алла бирсә. Аның өчен инде дөрес иттереп яшәргә кирәк. Физкультура, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Төрле начар привычкалар булырга тиеш түгел беребездә дә. Бөтен әйбер үзебездән тора. Менә үзебез ничек сәламәтлекне саклыйбыз, үзебездән тора. Монда бер кеше дә гаепле түгел, врач да гаепле түгел, икенче кешеләр дә гаепле түгел. Бөтен әйбергә без үзебез гаепле. Иң беренчесе. Вакцина бар икән, аны шаба-шаба ясатырга кирәк. Менә хәзер безгә вакцина кайтты. Беренчедән инде без аны үзебезнең врачларыбызга, укытучыларыбызга, пенсионерларыбызга ясыйбыз. Беренчедән аннан инде бөтен кешегә дә ясатырга була икенче елларга, ел башында Алла бирсә барыбыз да ясатыйк вакцинаны. Ул үзебез өчен барысы да. Siz parçadan biringadan tamir sıralıyla gitmeyelim. Менә яңа сез нидән элемтәдән чыктыгыз халык белән онлайн аралашудан. Һәм инде без инде буларны бу сезнең аралашуны һәрвакыт күзәтеп торабыз инде үзебезгә сораулар бирәбез. Халык бик ярата, шунда ук җавабын да ала. Киләсе елга да шушы дәвам итәчәкме монда аралашу? Дәвам итәбез. Безгә бик тә шундай халык белән аралашу турыдан туры. Һәм инде монда бит бөтен безнең җитәкчеләр, бөтен службалар аны тыңлый. 50ләп, 60лап сорау. Пандемия вакытында бит инде теге авыр вакытта инде без алатна сайын үткәрдек. Безнең инде бөтен оешмалар да, бөтен управлениелар да җитәкчеләре алып бара. Үзләре шундый прямой эфирны шул вакытта инде без атна сайын вторникмы, средамы, четвергмы көн сайын халыкны без мулай да кабул итәбез. Шуңа күрә монда инде айга 1ме, 2ме без аны икенче елларга да үткәрәбез. Ул бик кирәкле шундый элемтә. Һәм инде рәхмәт сүзләре дә бик күп ишетәбез. Ансы өчен дә бик зур рәхмәт. Шул вакытта белмәгән проблемаларны да күрәбез. Аны бөтенсен дә белеп тә битереп булмый бит. Авылларда, Актүбәдә, Ишек авылларында шул вакытта аларны без контрольдә тотып, без аларны эшләп барабыз. Или программага кертеп барабыз инде. Аның кайсылары бит теге зур сораулар. Аларны бит көнендә генә, аенда гына эшләп булмый. Без аларны инде программага кертеп эшләргә тырышабыз. Миңа андый элемтә бик ошый. Һәм без аны дәвам итәбез, Алла бирсә. Soruşmana indi bizning mutlularımızda şu teге şahsi yardımcı orta ham kişi biznes sifatında özüsün bazı jibelüşler, onun Hristiyan xidmət xocalıqlarında ölüşlərin kırtırlar. Onlara indi bir programmalar, grantlar qaralğan. Mənə kilesi yılda tağın nindi yardımlar kütülər şu yo'nalishda. Şu эшмәкәрлек буенча инде без инде ел сайын эшне алып барабыз. Ул инде президентыбызның контролендә. Без елына 2 тапкыр отчет тотабыз. Президент һәм президентыбыз һәм җитәкчеләр алдында республикада без инде менә ел сайын 700-дән артык яңа эш урыннары булдырабыз. Эшмәкәрлек буенча инде күбрәк
ул шушы урта һәм инде кече бизнес буенча эшне алып барабыз. Безнең инде 5тән 5 үзебезнең промплощадкабыз бар. Шунда күбрәк инде яңа эш урыннары булдырабыз без бергәләп. Шушы төрле программаларда катнашабыз. Бирәк тә инде авыл хуҗалыгы буенча без инде республикада шушы программалар буенча республикада алдынгылар рәтендә быел да менә 25тән артык безнең фермер, шәхси хуҗалык 120 миллионлык шундый программаларда катнаштылар, шундый ярдәм алдылар. Монда инде начинающий фермер, семейные фермы, аннары инде агростартап, кооперативлар буенча менә 7 кооперативы эшләп килә авыл хуҗалыгында. Төрле направление буенча алар эшне алып баралар. Шуңа күрә инде монда инде мал саны да аларда арта, яңа эш урыннары да булдырабыз. Әле менә сөт эшкәртү буенча да менә үзебезнең Бәрәкәт кооперативы, менә январьда без аны ачып җибәрәбез, Алла бирсә. Менә бүген көндә шушы кооператив эшли башлагач, без халыктан сөтне 22 сумнан җыя башладык. Ул икенче районнарда карасаң, аларында 17-18 сумга җыялар. Бездә менә иң югары шушы бәя сөткә. Аның буенча инде проблемалар була иде элек. Шулай бит сезгә дә язалар иде. Аллага шөкер, менә берничә елда безнең сөт бәяләре артып бара. Һәм инде бу эшмәкәрлек буенча, бу фермерларыбыз 70ләп заявка бар үз эшен башлап җибәрергә. Анда бит 5,5 миллион, 7,5 миллион, 3,5 миллион, 2,5 миллион. Шулай инде шәхси хуҗалыкларга бик күп ярдәм үзебезнең президентыбыз ягыннан тоже менә кем сыер тота, кем сарык тота, аларга барысына да шундый ярдәмнәр күрсәтәбез. Һәм инде бу промплощадкалар буенча да ишек алды программасы буенча, икенче төрле программалар буенча без эшлибез. Шәһәребездә, авылларыбызда менә күбрәк шушы промплощадкада чыккан бетон, брусчатка, блоклар, бордюрлар, трубалар, менә бөтенсен дә шуны без алардан алабыз. Скамейкалар, урыналар, шулар барысында менә үзебезнең Азнакайдагы, Актүбәдәге эшмәкәрләр ясыйлар һәм шушы эшне алып барабыз. Асфальтовый завод безнең простор эшләп килә. Анда бүгенге көндә бик матур эш бара. Шулай ук менә ПМК, Азнакай ПМКсы, Фривей, шулай ук инде менә сельхозтехника базасында остановкалар ясыйлар, төрле рекламалар эшлиләр. Анда да менә үзебезнең промплощадкаларыбыз һәм икенче елда без федераль программага керергә уйлыйбыз. Анда инде менә бу инфраструктурага, яңа производстволарга 200 миллионнан артык акча бүленеп бирелә. Анда инде уже икенче условиялар булачак, һәм инде монда инвесторлар киләчәк, Алла бирсә. Һәм инде без үзебезнең менә бу эшмәкәрләребезне арендная плата, налогтан да азат иттек, освободили от налогов, благодаря поддержке наших депутатов. Им огромные слова благодарности. Вот такая вот поддержка. Самозанятыйлар бик яхшы эшли безнең 1350 самозанятый бүгенге көндә теркәлгән. Алар менә һәрберсе өендә эш алып бара. Программалар бар, федеральный, республиканский программалар. Алар буенча менә безнең Анвар Ансарыч, минем помощнигым, шул эшне алып бара. Үзе дә бик яхшы эшмәкәр. Бик күп кешегә ул аңлата, шушы бизнес планнар төзүләр алар. Рамис Сахапов бу фермерлар хуҗалыгының рәисе булып эшли. Теләүчеләр бик күп. Безнең инде менә бурыч аларга ярдәм итәргә, шушы программаларда катнашып, күбрәк акча кертергә районыбызга. Центр занятости аша безнең ел сайын 15ләп безнең эшмәкәрләребез төрле программалар буенча акчалата менә без аларга субсидиялар бүлеп бирәбез. 150 меңлек субсидиялар, алар яңа эш урыннары булдыралар. Но ел сайын менә 700-750 эш урыны без яңа эш урыннары булдырабыз районыбызда. Төрле направлениелар буенча инде. Но күбрәк шушы фермерлар һәм эшмәкәрлек буенча. Ул эшне дәвам итәргә кирәк безгә бергәләп. Сез соңгы елларда шәһәрдә төзекләндерү эшләре киңәйтелде. Кара елга буйлары, Сөембикә, нефтьчеләр урамнары төзекләндерде. Киләсе елда Азнакайларның тагын нинди үзгәрешләр көтә? Быел менә без 3 миллиардтан артык эшләр башкардык. Шәһәребездә, районыбызда бу 3 миллиард бик күп инде. Менә безнең бюджетыбыз миллиардта 600 миллион. 1 миллиард 600 миллион. Безнең эшләгән эшләребез 3 миллиардтан артты. Менә бу инде безнең фермабыз, шул менә төрле ремонт эшләре, яңа социаль объектлар,
юлларга гына 700 миллиондан артык акча бүленеп бирелде. Ишек алды программасы, наш двор программасы быел гына эшли башлады. Рәхмәт үзебезнең президентыбызга, Рустам Нургалиевич Миңнехановка. Бер регионда да юл программа. Быел безнең 28 ишек алдында шундай төзекләндерү эшләре кирде. 22 инде Азнакайда, 6-сы Актүбәдә, 230 миллион акча шушы программа буенча бирелде. Без инде бик күп эшне эшләп бетердек. Анда менә 1-2 ишек алды буенча әзрәк калды. Аларны икенче еллар үзләрен эшләп бетерәбез. Мафлар кайтып бетте. Игровой детский площадкаларны инде кайсыларын урнаштырдык, кайсыларын инде апрель-май аенда без аларны матур иттереп урнаштырабыз. Төрле федеральный программа, республиканский программа буенча бик күп эшләр соңгы елларда эшләдек. Сөембикә урамнары, шулай менә бу Җиңү паркы, гаилә паркы төзелде. Елга буйларын менә без аларны барысында төзекләндердек. Икенче елга менә федераль программада катнашып, тагын бер тапкыр 70 миллионга грантка ия булдык. Үзебезнең елганы Река Черная дип әйтгәндә, без аны менә бу масло заводка хәтле әле икенче елга төзекләндерәбез. Анда инде тротуарлар булачак, мотор освещениелар, лыжа, роллерный трассалар булачак, төрле балалар өчен спорт һәм уйный торган мәйданчыклар булачак, шулай инде күперләр матур булачак. Ул бик начар инде. Шуңа күрә без аны икенче елга керттек. Шулай инде үзебезнең Татарстан мәйданында без аны быел дәвам итәрбез дигән идек. Менә шушы кризис аркасында инде икенче елга күчерделәр әле анда. Матурлап бетерәсе бар. Матур итеп, ДК авыллары, аларда программага кирде. Шушы бүтән бер комплекс була инде. Площадь Татарстана, улица Сөембикә, ДК кырыйлары икенче елга программага кирде, РКМ чыкты. Алында да менә бик матур итеп шушы эшләрне алып барабыз. Алла берсә, яңа тротуарлар, яңа шушы ишек алды программасы буенча икенче елга да шушы 26 ишек алдын кертергә планлаштырабыз. Азнакайда, Актүбәдә, берничә вакыт белән Шалпа авылында да biz аларны керттек программага 5 елда шушы ишек алларын матурлыйбыз. Анысы инде халык белән сөйләшеп эшләргә кирәк. Кайда парковка кирәк, кайда стоянка кирәк, кайда спорт мәйданчыгы кирәк. Шуңа күрә аңлашып, шушы халык белән сөйләшеп эшләргә кирәк безгә. Хәзер инде без шундый очрашулар үткәрәбез. Алла берсә, яңа елдан соң шундый планнарыбыз, Алла берсә, дәвам итәбез. Марсис Фаршина, теманы дәвам итеп, безнең бит инде районда эшләнгән эшләр белән беррәттән проблемалар да кала бирә. Узып баручы елда нәрсәләр эшләнеп бетмәде сезнең фикергезчә? Кайсы өлкәдә нинди җитешсезлекләр бар? Эшләгән эшләребез бик күп, но проблемаларыбыз да җитәрлек. Аның буенча инде менә әйткәнемчә инде бу томографны икенче елга инде без министр белән дә сөйләштек. Шушы мен инде аны коллегиядә да күтәрдем, Татнефттан да ярдәм сорадык. Менә Алла бирсә, февраль-мартта үзебезнең томограф булса инде, менә инде бик күп безнең ветераннарыбыз да, халкыбыз да көтә. Менә шушы пандемия вакытында да бик авыр булды инде Леногорскига, Октябрьскига, Бугульмәгә баралары бит инде. Менә ансы барыбер безнең өчен бер зур проблема иде. Ансы менә икенче елга Алла бирсә булыр дип ышанып калабыз. Менә шушы үзебезнең ЦРБда, больницада шушы ремонт эшләрен дәвам итәргә кирәк икенче елга. Ансы да менә программага кирде. Аның буенча менә безгә дәвам итәргә кирәк. Шулай инде аның ишек алларында матурларга кирәк. Асфальт юллар, тротуарлар, матурлыкны эшләргә кирәк. Алда бирсә. Яңа эш урыннары кирәк, яңа производстволар кирәк. Инвесторлар килсен, эшләсеннәр, промплощадкаларыбыз бар. Күбрәк федераль программаларга керергә кирәк безгә. Төрле программалар бар. Катнашырга кирәк, эшләргә кирәк шуның буенча. Пандемия вакытында объемнары кимеде. Шул ук нефтьчеләребезнең дә бик авыр вакытлары булды. Бигрәк тә обслуживающий оешмаларның, шушы КРС, транспортниклар, буровикларыбызның да шундый проблемалар булды. Но шул вакытта менә Аллага шөкер, без инде аларны саклап калдык. Шундай ширләр узып китсен, инде мондай авыр начар ширләр булмасын. Үзебезнең халкыбыз исән-сау булсыннар. Бер-берсен ныграк хөрмәт итсеннәр, бер-берсенә ярдәм итсеннәр күбрәк безнең Азнакайлылар. Бу пандемия вакытында бит инде күрсәттек кем икән. Шулай бит. Без инде тагын да менә бердәм хәзер Аллага шөкер менә агыный башладык менә үзебезнең табибларыбызның да хезмәтен. Менә шул кадрлар белән эшләп бара кирәк. Менә кадрлар җитми, шул вакытта эш урыннары юк дибез. Шул вакытта бүгенге көндә менә авыл хуҗалыгында белгечләр юк.
Бүгін механизаторлар, даяркалар жетмей, сыйыр саучыларыбыз жетмей бүгінгі күнде. Анса да міне бізді бір шей. Оқытушылар, табиблар керек бүгінгі күнде. Түзушілер керек бүгінгі күнде. Жошы іш профессиялары бойынша біздің бүгінгі күнде қызметкерлер жетмей. Яшьләребез районға қайтсыны. Ол Қазанда да, Шаллада да, Әлмәттә дә шул ук обстановка, шул ук хәлләр. Безнең Азнакайда барысы да яхшы, бүтән мөмкинлек бар бүгенге көндә. Эшләргә дә, яшәргә дә, спорт объектлары да, садиклар да, мәктәпләр дә җитәрлек. Яшьләр белән эшләргә кирәк. Бик яхшы, талантлы яшьләребез спорт буенча да, мәдәният, сәнгать өлкәсендә дә, мәгариф өлкәсендә дә һәр вакыт җиңеп баралар. Олимпиадаларда катнашалар. Медалистларыбыз да елдан-ел артып килә. Спорт буенча чемпионнарыбыз күпме. Үзебезнең созвездие, йолдызлык, төрле коллективлар, балалар, төрле конкурсларда, төрле бәйгеләрдә җиңүләр кайталар районыбызга. Алар белән без горурланабыз, алар безнең балалар. Күрә алар кайтсыннар, бергәләп үзебезнең Азнакайыбызны тагын да күтәрергә инде, Алла бирсә. Көнлек проблемалар бар, аларны инде без бергәләп шешергә тырышабыз, бергәләп. Авыр проблемалар булмасын, исән сау булсыннар, сәламәтлек инде самый главный. Сәламәтлек булмаса, берәй-бер дә бер яхшылык та берәй-бер дә күренмәй. Василий Зафарович, спорт темасын дәвам итеп, Азнакай республикада иң яхшы спорт шәһәре буларак танылды. Теннис корты, башка спорт мәйданчыклары буенча хәл ничек бара хәл? Быел да спорт буенча безнең районыбыз беренче урында шәһәрләр арасында. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт тренерларыбызга, спорт управлениесендә эшләүче хезмәтләребезгә, Рафис Фатович Миниханов, мәктәптә физкультура укытучылары, бик күп чемпионнарыбыз, менә бу инвалид балаларыбыз, кешеләр инде алар ел сайын беренче урын алалар. Авыл спартакиадасында икенче урын алды. ГТО буенча икенче урында. Муниципаль хезмәткәрләр икенче урында ел сайын. Менә ул бик авыр хезмәт. Көне-төне шөгыльләнергә кирәк, көн сайын тренировкага йөрергә кирәк. Әле менә яңа гимнастика, легкая атлетика буенча менә безнең бер кызыбыз җиңеп кайтты. Россиядә Алина исемле кызыбыз, хәзер инде алар Татарстанның сборныйында. Шулай менә безнең Актүбәдәге безнең спортсменнарыбыз Алсу Абдуллина сборная России өчен катнаша. Шулай инде лыжница Гусманова Илүзә Олимпиадада Лозаннада катнашты. Менә Актүбә балалары, Азнакай балалары, менә бу легкая атлетика, лыжи, национальная борьба, хоккей, шорт-трек Россиядә катнашалар безнең балаларыбыз, Татарстанда чемпионнар. Бүтән төр буенча безнең тренерларыбыз бик яхшы итеп эшли, балаларыбыз шөгыльләнә. И шул вакытта спорт объектлары җитәрлек. Күпме спорт объектлары соңгы вакытта төзелде. Стадионнарыбыз, боз сарайлары, төрле спорт площадкаларыбыз, мәктәпләрдә, ишек алларында, бассейннар, 15 хоккейный коробка бар бүген шәһәрдә, районыбызда. Ул бит икенче районнарда ул хәтле юк. Әле менә Фарид Хәлилович килеп китте, Мухаммедшин 22 елда центр волейболы булачак, Алла бирсә. Сандугач садигы кырыенда хәзер проект эшләре бара. Шундый волейбол белән, бадминтон белән шөгыльләнүчеләр артты. Әле менә Татнефть җәмгыяте белән Маганов Наил Фатишкада мөрәҗәгать иттек. Шушы зур теннис буенча, спорт комплекс буенча әйтеп киттек. Аларда менә икенче елга экономика белән барысы да яхшы булса, Алла бирсә, ансы да булыр дип ышанып калабыз. Без инде менә хәзер үзебезнең хатларыбызны, үзебезнең проектларыбызны бирдек. Аның урыны да бар, көтәбез. Ансы да менә бик зур проект, 250 миллионлык проект ел безнең. Анда инде шушы зур теннис, бадминтон, икенче спорт төрләре белән шөгыльләнергә була. Шуңа күрә менә командаларыбыз, балаларыбыз төрле чемпионатларда, төрле ярышларда җиңеп кайталар. Рәхмәт аларга. Без үзебездән һәр вакыт ярдәм итәргә тырышабыз, һәр оешма, һәр җитәкче, урынбасарларында алар инде шушы һәр төр өчен җавап бирәләр. Кемдер хоккей өчен, кемдер футбол өчен һәм ярдәм итәләр. Менә бу предприятиеларыбыз. Анда бит автобусга акча кирәк, яшәргә акча кирәк, ашарга акча кирәк, командировочныйлар кирәк, форма кирәк, алар барысы да кирәк. Менә без ел сайын икенче урын алабыз муниципаль хезмәткәрләр арасында.
Birinchi o'rinda Qozon, endi ularni пока жеңіп bo'lmaydi. Ikkinchi yillari ularni da жеңербез. Ел сайын миллион ярым акча бөлеп бирәләр безгә менә бу призовой фонд. Biz инде аны күбрәк шул балаларга бүлеп бирәбез. Формаларга, инвентарьга, тупларга, лыжларга, һәрберсенә елешәр, йөзәрнең без аны бүләргә тырышабыз. Спорт белән шөгыльләнүчеләр елдан-ел арта. Бүгенге көндә 60% безнең азнакайлылар физкультура, спорт белән шөгыльләнәләр. Пенсионерларыбыз скандинавский ходьба белән бөтен парклар буенча көн-төн йөриләр. Алар да актив тормыш алып баралар, шулай бит. Алар да безнең калышмыйлар яшьләрдән, молодцы. Үз-үзеңне карамасаң, физкультура белән шөгыльләнмәсәң, бер нәрсә дә булмый. Мәсәлән, шушындый теге авыр чор дип инде авыр чор пандемия. Пандемия да үтеп китер. Шундый чорда да менә Татарстанда туган тел яглан ителү киләсе авыл бит инде юкка түгел. Демәк, шуңсыларда вакыт җиткән бит менә безнең Азнакай татар шәһәре бездә дә проблемалар җитәрлек. Татарча сөйләшүче кими бара бит инде, улалар китеп бара кернеп. Менә нигә урамга чыксаң да нигә магазиннарны карыйсың, оешмаларны карыйсың. Нигә закон буенча ике телдә булырга тиеш, язылган бер телдә. Менә ул мен соны китсәң күп проблемалар. Менә әле уңайдан районда киләсергә нәрсәләр планлаштырыла икән, нәрсәләр уйланылар. Бик зур рәхмәт сорауыгыз өчен. На следующий год это объявлен президентом нашей республики годом родных языков, туган тел. Елы дип игълан ителгән, чынлап та ул проблемаларыбыз бар, но барысы да үзебездән тора инде, үзебездән башларга кирәк, гаиләдән башларга кирәк. Балалар бакчасында, мәктәптә балаларыбызны туган телдә, татар телендә укытырга кирәк. Сөйләшергә кирәк, татарча андый проблемалар бар, бу оешмалар буенча инде без ул эшне алып барабыз, татарча да, русча да безнең язылып килә. Ул эшне инде дәвам итәргә. Икенче елларга хәзер бит инде Госсоветта белеп торасыз, Марат Гутович Ахметов җитәкчелегендә бик зур эш бара. Безне дә инде бер 4-5 тапкыр җыйдылар аның буенча. Һәм әле бездә дә шундый чара үткәрергә тиешләр. Икенче елларга монда инде комиссия киләчәк, Марат Гутович киләчәк. Һәм инде без җыелышып сөйләшергә тиеш аның буенча. Чынлап та менә Азнакай районында 90% татарлар яши. Шуңа күрә инде безгә менә туган телебездә сөйләшергә кирәк, туган телебезне өйрәтергә кирәк. Аны башларга кирәк инде гаиләдән, иң беренче үзебездән башларга кирәк, үзебезнең балаларыбыздан башларга кирәк. Өйдә татарча сөйләшергә кирәк. Һәм инде менә балалар бакчасында иң беренчесе без һәр вакыт әйтеп китәбез бит. Татарча күбрәк чараларны үткәрегез, татарча сөйләшегез дип. Шул ук тәрбиячеләр, шул ук укытучыларыбыз мәктәптә шушы эшне алып барырга кирәк. Укытырга кирәк туган телдә. Аңа күрә бөтен әйбер үзебездән тора. Тәтияниләрдән, җитәкчеләрдән тора. Біз үзебез үрнәк күрсәтергә тиеш беренчедән. Без инде хәтырышабыз, күбрәк шушы туган телдә татарча бу чараларны үткәрергә, планеркаларны үткәрергә. Ул безнең бердән эшебез булып тора. Безнең инде үзебезнең шундый ук комиссиябыз эшләп килә. Аның минем урынбасарым Дамир Ашач Гелязов ул эшкә җавап бирә. Һәм без бергәләп сезнең дә өлешегез керергә тиеш. Үзебездән тора, шуңа күрә Фархат Фагимович күбрәк татарча үткәрергә кирәк. Бөтен чараларны, мероприятиеларны, газета, радио, телевидениедә. Шуңа күрә балаларыбызны дөрес иттереп, шушы татар телендә өйрәтергә инде безнең бурычыбыз булып тора дип уйлыйм инде мин. Аны бит хөкүмәт үзе, президентыбыз посланиедә аның турында әйтте. Ул бит инде булай гына түгел, год родных языков. Дәресләрне дә татар телендә үткәрергә кирәк, китаплар кирәк. Татар телендә физика, математика, история барысында татарча өйрәнергә кирәк. Гәҗит укучылар күбәймәсен татар телендә безнең яхшы күрсәткеч булды. Булай да инде без бергәләп бик яхшы эшләдек инде. Честно говоря, республикада бу язылу буенча без республикада тоже алдынгы урыннарда барабыз. Татар милли тел буенча. Шуңа күрә инде монда сезнең дә монда эшегезне күрсәтегез, бергәләп монда бу бергә эшләмәсәк булмый. Журналистлар, укытучылар, культура хезмәткәрләре, без зур эш ул, бик зур эш. Ул киләчәк турында уйлау дигән сүз бит. Үзебезнең милләтебез турында, телебез турында, динебез турында
Василий Захарович, действительно, затрагивает тему религии. Можно отметить, что у нас все религиозные конфессии района живут в дружбе и согласии. Строятся мечети, возведен прекрасный храм. Мы радуемся за православных жителей нашего района. Хотелось бы спросить, когда ожидается завершение строительства храма? Спасибо за вопрос. У нас более 30 национальностей в нашем городе, в нашем районе проживают в мире и согласии. Все праздники, все мероприятия мы всегда вместе проводим, поэтому очень приятно. Дом дружбы народов у нас тоже мы открыли буквально 3 года тому назад. Там наши диаспоры, наши представители разных национальностей постоянно встречаются. Айдар Фандаш курирует этот вопрос, поэтому мы стараемся всегда их поддержать. И они сами тоже всегда с инициативы выходят. Очень многое они делают для нашего города, района. Мы здесь проживаем, живем в этом городе, поэтому все традиции, эти все обычаи мы всех народов должны уважать. Это наша задача, мы так и делаем. Разные праздники мы проводим вместе. И чувашские праздники, и армяне проводят разные праздники, также и русские, украинцы, таджики, узбеки. Все у нас проживают. Поэтому все на самом деле в мире согласия проживают. И такое историческое событие у нас произошло. Приезжал владыка, осветили купол, крест и установили. Очень много было людей, прихожан. Они очень благодарны. Уже 7 лет мы строим православный храм в городе Азнакаево, благодаря поддержке нашего президента, благодаря поддержке наших нефтяников. Ежегодно выделяются денежные средства ПАО «Татнефть». Лично мы обращались уже несколько раз к Маганову Наилю Ильфатовичу, каждый год помогают. И на сегодняшний день уже работы идут к завершению. Сейчас внутри отделочные работы идут, уже и отопление есть, и освещение есть. Планируем на следующий год завершить работы и по благоустройству. И летом хотим открыть Алла-Версию. Но придется опять обращаться к руководству Татнефти, чтобы завершить все работы. Нужно еще иконостас купить, эти все принадлежности, что необходимо. Церковную утварь тоже нужно еще купить. Но такое историческое событие, это здесь не только православные, здесь все мы радуемся. Все мы радуемся. Это же и красиво. С одной стороны мечеть прекрасно работает, с другой стороны такой прекрасный храм, детский сад, Шифа, улица Маркинзона, поэтому там спортивные объекты еще у нас будут. Мы должны все радоваться. Это долгожданное событие. На сегодняшний день у нас в нашем городе, районе более 50 мечетей. И всего 2 храма. Один в Актюбе и еще один в Азнакаево. Следующий год мы должны достроить и вместе еще раз открыть наш храм. И прихожане очень радуются, они очень благодарны, терпеливые, они ждут. Сейчас проезжаешь, прекрасно же, красиво. С Санкт-Петербурга приехали, в течение месяца они все это создавали, эту красоту. Поэтому им тоже большое спасибо. Дус, тату было, бір-бірімізге ярдәм итеп, шулай матур итеп яшәргә, шулай итеп яшибез дә без. Как я говорил, более 30 национальностей проживают в нашем городе, районе, в мире и согласии. Всегда мы также дальше будем жить. История кірдік. Шушы эшләребез белән, Алла бирсә. Василий Захарович, шулай һәр ел эшләнгән эшләргә нәтиҗә ясап, журналистлар белән берлектә менә шушындай матбугат конференциясендә күрешәбез сезнең белән. Чыннан да ел авыр булды дидек. Тик шулай да әлеге авыр ел безгә бик күп нәрсәләрне аңларга мөмкинлек бирде. Шушы үткән елга йомгак ясап, киләчәккә максатлар куярлык бер сездән фикер тәкъдим. Бик зур рәхмәт, тагын бер мәртәбә. Сезнең дә өлешегез бик зур. Шушы эшләгән эшләребездә без инде сезнең белән һәрвакыт очрашабыз, һәрвакыт бу халыкка дөрес иттереп җиткерәбез. Шулай бит. Ансы да зур эш аның. Проблема бар икән, берәр ниндирәк ни бар икән, без аны беркайчан да яшермәйбез, ансын да күрсәтергә тырышабыз. Аны яшереп кенә булмый. Аның буенча эшләргә кирәк. Чынлап та менә быел да бик күп эшләр алып бардык без шәһәребездә, районыбызда. Әйткәнемчә, 3 миллиардтан артыграк эшләнде. Монда яңа төзелештә, монда ремонт эшләре дә,
яңа социаль объектлар, мега фермалар, юллар, парклар, яңа эш урыннары булдырылды. Алар барысы да бергә эшләгән эшләребез. Шушы президентыбызның ярдәме белән, Аллага шөкер, шушы 50дән артык программа бар бит инде республикада. Һәрберсендә инде без катнашырга тырышабыз. Татнефть җәмгыяте ел сайын ярдәм итә. Менә бик зур рәхмәтле инде без аның генераль директорына, Маганов Наил Фатишка, безнең депутатыбыз Мухаммадиев Рустам Набиевич. Менә быел да 150 миллионнан артык акча бирелде төрле өлкәләргә, төрле эшләребезгә. Төрле юлларга да, ремонтка да, шушы 9нчы майларга да, авыл хуҗалыгына да шундай ярдәм күрсәтелде. Шулай рәхмәт инде Хадиев Тахир Билемҗановичка, безнең депутатыбыз ел сайын, ай сайын, атна сайын килеп, һәр вакыт приемнарда үткәрә, ярдәм дә итәргә тырыша, бәйрәмнәрдә катнаша. Чынлап та эшләгән эшләребез бик күп, ел авыр булды дибез. Шул ук вакытта ул безне берләштерде. Шушы ел 2020 ел үзебезне берләштерде. Без инде тормышны икенче яктан уже күрә башладык, шулай бит инде яхшы яктан гына күрә башладык. Үзебезнең сәламәтлекне ныгыта башладык, икенче төрле уйлый башладык. Шулай бит табибларыбызга, социаль хезмәткәрләргә, волонтерларга бик зур рәхмәтлебез бу ел. Алардан башка булмалы, безнең геройларыбыз, аларга бик зур рәхмәт. Әле бу пандемия бит әле узмады, әле ул икенче елларга да була. Менә вакциналар кайтты, аны вакциналарын ясарга кирәк. Томографны алып кайтырга кирәк, урнаштырырга кирәк. Менә шушы программаларда катнашырга кирәк. Без инде халыкка тагын да уңайлы мөмкинлекләр тудырырга тиеш. Шәһәрдә, авылларыбызда, Актүбәдә алар менә үзебезнең шәһәребез, районыбыз белән горурланып яшәсеннәр. Мин Азнакайныкы дип горурланып яшәрлек булсын. Яшьләребез кайтсын районга. Эш урыннары да бар. Менә бу кайчакта эш урыннары юк дип әйтәләр. Эш урыннары бик күп. Теләк кирәк эшләргә, теләк кирәк. Шуңа күрә менә бердәмлек кирәк. Менә шулай аңлашып эшләп кирәк барыбызга да. Шуңа күрә 2020 ел тәмамланып килә, соңгы көннәре. Матур итеп яңа елларны каршыларга, менә балаларыбыз көтә бит инде яңа елларны. Шулар балалар дип яшибез инде. Барыбыз да алар бәхетле булсыннар. Әтиәни дә рәхмәтле булсыннар. Бу табибларыбызга рәхмәтле булырга. Бөтен негативны калдырырга кирәк. 20 елда шундай матур пөхтә итеп 21 елга шатланып керергә язсын. 21 ел ул инде үз елы, ул җиңелрәк булыр дип уйлыйбыз инде. Алла бирсә. Шулай барыбызга да уңышлар телисе килә. Менә бик зур рәхмәт барыбызга да, бөтен Азнакай халкына 2020 ел өчен бик зур рәхмәт. Бердәм булып, бер-беребезне хөрмәт итеп, матур итеп яшәргә язсын. Барыбызны да якынлашып килүче 2021 ел белән сәламәтлек, уңышлар, озын гомер, мәхәббәт телим барыбызга да. Бер-беребезне хөрмәт итеп, ярдәмләшеп, матур итеп яшәргә язсын. Всех с наступающим Новым годом. Всем желаю крепкого здоровья, счастья, успехов, удачи и всего-всего самого наилучшего. С наступающим 2021 годом. Яңа еллар белән барыбызны да. Исән сау булып, бик зур рәхмәт сезгә. Аклык, сафлык бүләк итеп җиргә эре яңа ел килеп ишек кага. Исәнлек һәм саулык алып килсен эре яңа ел һәр барчабызга да. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Нәкъ тә менә шушындый мөгъҗизаларга бай тылсымлы яңа ел чорында үзләренең матур бәйрәмнәрен, туган көннәрен билгеләп үтүчеләргә иң изге теләкләребезне юлларбыз бүген. Инде беренче тәбрикләү хаты матур бәйрәмен 75 яшен каршы алучы Вера апа Күләевага юлланыр. Туган көннәрең котлы булсын, яңа ел сиңа китерсен сөенеш, якыннарың белән гел куанып яшә, йөзеңдә һәр вакыт балкысын куаныч һәм сөенеш. Күләева Вера Гали кызына күңел түрендәге иң изге теләкләрне юллап, гомер бәйрәме 75 яше белән котлыйбыз. Нәкъ тә менә 2нче гыйнварда аның матур бәйрәме.
Сәпей авылы кызы Вера хезмәт юлының күпчелек чорын туган авылында һәм Азнакай шәһәрендә шәфкать туташы булып эшли. Ире вафат булгач, уллары Казан шәһәренә гаилә корып яши башлагач, әниләрен дә яшәргә үз яннарына чакыралар. Ләкин тыныч кына оныклар карап яшәп ятып буламыни соң? Вераны туган як үзенә тарта. Шул чорда иптәшем вафатыннан соң язмыш мине Вера белән очраштырды. Үзара килешеп, балалар хуплавы белән никахлашып яши дә башладык. Аллага шөкер, инде 10 елга якын бергәләшеп, ике якның да балалары, туганнары белән аралашып, бәхетле картлык елларын уздырабыз. Вера исә бар яктан да уңган булган хатын, әни, әби, ачык йөзле һәм кунакчылда. Казан, Чаллы шәһәрләреннән кунакка кайтучы балалар, аныкларны алар үзләре дә хәзер 10-гә якын тәмле ашлар белән сыйлый, якты йөз белән һәр вакыт каршы ала. Казандагы улы Азат килене Айгөл Сәпей авылындагы туган милекне саклап калу максатыннан бүтән шартлары белән йорт һәм хуҗалык корылмалары да төзеп куйдылар. Аеруча быел пандемия чире белән бәйле рәвештә балалар җәйнең күп вакытын авылда уздырдылар. Яраткан әбиләре кул астында бакчада мул уңыш үстерделәр. Әбиләреннән хезмәт күнекмәләренә дә өйрәнделәр. Бергәләп намаз укыдылар. Әбиләре Вера бүгенге көндә 5 вакыт намазын калдырмый. Вераны күп санлы туганнар, элеккеге хезмәттәшләре, танышлары, аеруча авылдашлары хөрмәт итәләр. Төрле чараларга да чакырып кына торалар. Кадерлебез Вера, сине зур юбилеең белән барлык балалар, оныклар, туганнар, якыннарың исеменнән чын күңелдән котлыйм. Сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар, күңел тынычлыгы, якыннарыңның игелекләрен күреп, озак еллар бергә яшәргә язсын. Син безгә кирәк әле. Гомер алда, яшик әле бергә, рәхәтләрен күреп бу дөньяның, олыгайганын күреп балаларның, уңышларын барлап оныкларының. Һәр вакытта шулай елмаеп йөр, күзеңдәге чаткы сүнмәсен, бик күпләр сине хөрмәт итсен, горурланып сине сөйләсен. Шул юлларда арып калмас өчен нык, көчле типсен йөрәгең, бәхет, сәламәтлек насыйп булсын, озын булсын иде гомерең. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Альберт Пиелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Вера апа, матур бәйрәмегез котлы булсын. Якын кешеләр сезне һәр вакыт бүгенгедәй шатландырып, сигендереп кенә торсын. Яңа ел алды карлары тормышыгызга да бары тик көтелмәгән сөенечләр генә теләп яусын.
җирдә әни димәк, әни кирәк, әни кирәк, иң кадерле кеше җирдә әни Бәйрәмнәрең котлы булсын, якыннар сөендерсен, бүгенге тулы тормышта гел елмаеп яшәсин. Шушындай матур шигъри юллар белән үзенең 55 яшьлек юбилеен каршылаучы Фәридә апа Музафарованы котлыйбыз. Нәкъ тә менә бүген 30 декабрьдә Музафарова Фәридә Әнис кызына 55 яшь тула. Бүген 30 декабрьдә безнең кадерле тормыш иптәшем, әниебез, әбиебез Музафарова Фәридә Әнис кызының гомер бәйрәме. Кадерлебез, сине олы бәйрәмең 55 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, барыбызның да күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак таңнарыңда һәр вакыт нурлы, күк йөзедә һәр вакыт аяз булсын. Һәр вакыт шушылай елмаеп, безне сөендереп кенә яшә. Һәр вакытта булдың өйнең яме, авыр чакта безгә син терәк. Озак яшә, һәр чак сәламәт бул. Син бит әни безгә бик кирәк. Әти белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлап йөргәндә, шулай бергә каршы алыгыз сез. Без сагынып кайтып кергәндә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Камил, балаларың Илназ, Эльвира, киявең Илсур, аныкларың Кәрим һәм Руслан бигелде тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Фәридә апа, юбилеегыз котлы булсын. 2-5ле билгесе алып яшәүгез алга табада сөенечләрен генә күреп, якыннарның кадерлесе булып, куанып, бәхеткә төренеп яшәгез дип матур җырны да сезнең хөрмәткә яңгыратабыз. Yüzünglə ayğa teng, barыбыз үшін дә
гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Бикадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кадерләп үстерәсең, әй матур син әбекәем, күзләр тия күрмәсен. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Безнең нуры бит син, рәхмәт яусын үзеңә. Бәхетле без әбекәем, син булган өчен генә.
Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Әй әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Хөрмәтле Вера апаны, янәдән экраннар янына дәшәбез. 75 яшьлек юбилейы уңайыннан тәбрикләүләр дәвам итә. Язлар сиңа назлар алып килсен, җәйләр бирсен сиңа матурлык, көзләр муллык белән сөендерсен, ә кышлар сиңа бирсен сабырлык. Азнакайда яшәүче яраткан әниебез Гуляева Вера Гали кызының олы юбилейы 75 яшы. Әнә шушындый матур бәйрәм уңайыннан кадерле кешебезгә иң изге котлауларыбызны юллыйбыз. Бар җиһанны аклык паклыкка күмеп, күбәләк карлар ява. Агачлар ап-ак мамык шәлен ябынган. Һәр тарафта аклык, сафлык, кышкы гүзәллек. Табигатьнең әнә шундый гүзәл бер мәлендә моннан 75 ел элек Сәпәй авылында Вера исемле бер кыз дөньяга аваз сала. Әйтерсең, кышның бөтен аклыгы, сафлыгы күңеленә салына аның. Әниебезнең иң изгеләрнең, иң сөйкемлеләрнең, иң шәфкатьлеләрнең дә берсе булып үсеп җитә. Шуңа да еллар узып бу җиткергән кыз киләчәк һөнәренең дә нәкъ менә иң игелеклесен, шәфкатьлесен сайлый. Кичке медицина курсларына укырга керә. Шул ук вакытта эшен дә дәвам итә. Алга таба аның бөтен хезмәт юлы кешеләр сәламәтлеге сагында була. Тәүге эшен Сәпәй туп диспансерында башлый ул. Шул ук вакытта белемен күтәрүгә дә игътибар бирә. Казанда физкультура дәвалау курсларын тәмамлый. Азнакайда ЛФК кабинетында эшләп, райондашларының сәламәтлеген ныгытуда да өлеш кертә. Аннан соң Казан моторлар төзү заводы сәламәтлек пунктында эшли. Саф күңелле шәфкать туташының иң яратып, иң күңелен биреп эшләгән еллары да шул була әлбәттә. Балалар бакчасында. Ширек гасырга якын гомерен ул сабыйларның сәламәтлеген саклауга да багышлый. Авыл, шәһәр балалар бакчаларында шәфкать туташы булып эшләп, лаеклы ялга да чыга. Әниебез, әлбәттә, эшендә генә түгел, өйдә дә хатын-кызларга хас иң гүзәл сыйфатларга ия. Ул уңган хуҗабикә, балаларының кайгыртучан әнисе, оныкларының яраткан әбисе. Кадерле кешебез безнең, сөекле газиз әниебез. Бүген барыбыз өчен дә якты илаһи зур бәйрәм. Чөнки җир йөзендә әнидән дә якын, әнидән дә рәхимле, әнидән дә мәхәббәтле олы җанлы кеше юктыр ул. Күңелнең сафлыгын, намусның паклыгын аңларга өйрәтүче, күкрәк сөте белән иман индерүче әни. Синең кебек сабыр, мехрибанлы, саф күңелле әниләр сирәктер ул. Син безнең таяныч та, ышаныч та, яклаучыбыз да, саклаучыбыз да. Үстердең, кеше иттең, барыбыз да мең рәхмәтле сиңа. Син булмасаң, без оясыз кош, җырсыз сандугач кебек яшәр идек. Кадерле әниебез, сине олуг юбилейың белән котлыйбыз. Тән сихәтлеге, күңел тынычлыгы, балаларыңның, оныкларыңның игелеген, куанычларын гына күреп, Альберт абый белән бер-берегезгә терәк булып, куанычлы озын гомер кичерүеңне телибез. Гел шулай көләч, ягымлы бул, тормышка сөенеп кенә яшә. Карашларың жылы яңгыр кебек, елмаюың да айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-чиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек ярты бәхет бит ул. Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Иң изге теләкләр белән балаларың һәм оныкларың диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Вера апа,
матур бәйрәмегез котлы булсын. Балаларыгызның, аныкларыгызның иң кадерлесе булып, алга таба да саулык, сәламәтлек белән куанып кына яшәгез. Әнкәйемнең назлы карашыннан моңсу дөньям балкый ямелерәк. Әнкәйем иштән алган җылы икмәк алма хөрмәләрдән тәмлерәк. Әнкәйемнең җылы сүзләреннән сагыш борчуларым тарала. Эй Ходаем газиз әнкәйемне бәлә казалардан арала. Әнкәй бәгърем сүнмәс нурым битсин, иң кадерле яшәү җырым битсин. Тормыш юлларымда бул янәшә, кайгы күрмәнкәймен яшә. Әнкәйемнең җылы сүзләреннән сагыш борчуларым тарала. Эй Ходаем газиз әнкәйемне бәлә казалардан арала. Эй Ходаем газиз әнкәйемне бәлә казалардан арала. Әнкәйләрнең изге күңеленнән җирдә илһам алып яшибез. Сезнең алда мәңге бурычлыбыз, гомер бүләк иткән кешебез. Әнкәй бәгърем сүнмәс нурым битсин, иң кадерле яшәү җырым битсин. Тормыш юлларында бул янәшә, кайгы күрмә әнкәй, узак яшә. Әнкәйемнең җылы сүзләреннән сагыш борчуларым тарала. Эй Ходаем газиз әнкәйемне бәлә казалардан арала. Эй Ходаем газиз әнкәйемне бәлә казалардан арала. Бәлә казалардан арала. 80 яшьлек олы матур юбилейы уңайынан Сәлимә апа Маннанованы котлыйбыз. Әни диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгылар булса югала.
Татшуган авылында яшәүче хөрмәтле әниебез, яраткан әбиебез Маннанова Сәлимә Хәбибулла кызының 29 декабрьдә гомер бәйрәме 80 яшьлек юбилее. Кадерлебез, Ходай саулык, сәламәтлектән айырмасын, бәрәкәтле озын гомер насыйп итсен, күңел тынычлыгы, күңел күтәренкелеге юлдаш булсын үзеңә. Тынгысыз җанлы, сабыр һәм кешелекле, ярдәмчел һәм кунакчыл, бала җанлы һәм эшкерсез булуың, безнең шатлык борчуларны йөрәгең аша үткәреп, киңәш, табыш, ярдәм итеп торуың өчен дә мең рәхмәт сиңа әниебез. Инде без үсеп, үзебез әни, әти булсак та, үз тормышыбызны кыргач та туган иебез һаман да үзенә тарта. Чөнки анда син бар. Безне матур итеп куанып, мул табыннар белән каршы аласың. Рәхмәт сиңа әни, барысы өчендә. Күп мәтеләсәң дә, әнкәйләрне тартып алып булмый вакыттан. Сорый гына алам әнкәемне яздырма дип, матур картлыктан. Сорый гына алам әнкәемә өстә диеп тагын елларын. Сигендерсен ул яшәве белән, үзен сөйгән ул һәм кызларын. Күп мәтеләсәң дә, әнкәйләрне тартып алып булмый вакыттан. Сорый гына алам, яздырма дип, әнкәй дигән олуг байлыктан. Син булганга әни, бәхетлебез, синең белән якты көнебез, безнең белән син дә бәхетле бул, сау, сәламәт гомер телибез. Иң изге теләкләр белән балаларың, килен кияүләрең, оныкларың һәм оныкчыгың диелде матур тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Сәлимә апа, 80 яшегез котлы булсын. Балаларыгызны алга таба да үзегезнең барлыгыгыз белән шатландырып, сөендереп кенә яшәгез. Яулыкларын чигәйләп алган, йөгергәлә баш су әзерли. Нинди рәхәт әни барда иде, нинди матур безнең үскән өй. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларны уйлап. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларны уйлап. Без кайтулар олы бәйрәм кебек, без китүләр сагыш әлегә. Әллә нинди йортлар күрдек инде, күңел тарта һаман шул өйгә. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларны уйлап. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларны уйлап. Балаларың көтә үз тормышын, оныкларың бирә ямбегә. Аларның да сак еллары кайтып, килер җире булсын әнигә. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларны уйлап. Заты кала әни, заты кала, ишек төпләрендә кул булган. Мин дә китәм түзә сагынып, абат кайтасыларны уйлап.
Ишекте калла, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Затып кала, әни затып кала, ишек төпләрендә кул булга. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Мин дә китәм түзә сагынып, кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Кабат кайтасыларымны уйлап. Ике бишле билгесе куелган матур көне, бәйрәм көне уңайыннан Рәмзия апа Каримовага тәбрикләүләр, котлауларны яңгыратабыз. Гомерләрне бирә Ходай сынау өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен, татынсыннар диеп бердәмлек көчен, туганнарны биргәндер ул, нәкъ тә менә шуның өчен. Түгәрәк табынлы, ныклы гаиләдә туып үскән, бер ояда канат ярган, тормыш сынауларында шатлык куанычларны да уртак итеп яшәүче кадерле туганыбыз, апабыз, сеңлебез Каримова Рәмзия Илгиз кызының матур юбилее туган көне. Азнакай районы Әгерҗе авылында нәкъ 55 ел элек 1 гыйнварда Илгиз һәм Синилә гаиләсендә шибәр матур бер кызчык дөньяга аваз сала. Кадерлебез, гомер бәйрәмендә исә сине котлап бары тик ныклы саулык һәм иминлек телибез. Туганыбыз, бүгенге көндә син бик тә бәхетле кеше. Яныңда шатлыгыңны уртаклашучы, кайгы-хәсрәтләреңне бүлешүче, тормыш авырлыкларын синең белән бергә тартып баручы ышанычлы һәм арка терәгең, таяныр кешең, тормыш иптәшең, пар канатың, җизнәбез Альберт бар. Бер-берсеннән матур, сәламәт, акыллы, уңган һәм булган, тәртипле, сезне хөрмәт итә белгән, яраткан ике балаң, улың һәм кызың бар, сөекле оныгың бар. Сине якын иткән, хөрмәт итүче туганнарың без бар. Туганыбыз Рәмзия, син һәр вакытта кешелекле, ярдәмчел, олы җанлы, ачык йөзле һәм сабырда. Бар яктан да уңган булган. Кыш айында тугангамы, яңа яуган карлар сыман өеңдә тәртип, чисталык, матур гөлләр, пешергән ризыкларыңның тәмлелеге, ул төрлелеге исең китмәле. Синең кулдан гөлләр тама дип әйтер идек без. Сиңа карап сокланабыз, сине без хөрмәт итәбез. Сиңа сүз дә, сер дә сыя, син кешене тыңлый да, аңлый да беләсең. Кадерлебез, алдагы яшәү гомереңдә бәла-каза күрмичә сау-сәламәт булып, яңадан яңа шатлык һәм куанычлар, күңел тынычлыгы белән үзеңнең, якыннарыңның, туганнарың янында балаларыңның изгелеген күреп, җылылыгын тоеп, тазалыкта, байлыкта, озын гомер, озак итеп, бәхетле гомер итәргә язсын. Киләчәгең дә синең кояш кебек якты, җыр кебек матур булсын иде. Кадерле туганнарыбыз, барчагызны да яңа ел белән дә котлыйбыз. Яңа елның яңа кары бәхет булып юлларыгызга яусын иде. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлыйк бергә тормыш үренә. Син апа да, сеңел дә, игелекле олы җаның, безне тартып, безне барлап, тамырларда ага каның. Юбилейың котлы булсын. Телибез бәхет кенә, сөендерсен һәр бер көнең шатлыклар килеп кенә. Кышның аппак көннәрендә туры килгән синең туган көн, гомереңнең барлык үрләренә куанычлар белән генә мен. Бу бәйрәмдә безнең күңелдә сиңа бер генә теләк, саулык, саулык ул озын гомер, шатлык, бәхет һәм нурының тамчысы. Җир йөзендәге иң изге, иң яхшы теләкләр белән, йөрәктәге иң кадерле сүзләр, исәнлек, саулык, тән сихәтлеге, яшәү шатлыгы теләп, апаң Светлана Азат, сеңлең Резидә Ирек, балалар, туганнар да безнең теләкләргә кушылалар диелде әлеге матур котлау хатында. Матур бәйрәмнәр котлы булсын. Якыннар белән бергә алга табада сөенеп кенә яшәүләр язсын. Яңа ел барыгызга да сөенечләр генә алып килсен дип, матур җырны да туган көн уңаеннан сезнең хөрмәткә яңгыратабыз.
туган күнеңдә, сагышланма туган күнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Бу дөньяның матурлыгын күрсен, яшәү бирелә бит бер геннән. Сине хөрмәт итеп бүген бездә, тәбриклибез туган күнеңдә, тәбриклибез туган күнеңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Узган елларыңны гаепләмә, туры килә барсын күрергә. Шатлыкларга күмелеп яшәсин, алдагы якты гомереңдә, алдагы якты гомереңдә. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Елларың узса да, күңелләрең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. Шатлыкта үтсен синең бүгенге туган күнең. 80 яшьлек юбилейы уңайыннан Альберт абый Зәкиев хөрмәтенә дә иң изге матур котлауларыбызны юллыйбыз. Еллар арты еллар өстәлсә дә һаман күңелеңне яшәртсен, нурын сибеп көләч йөзләреңә гел шат итеп кенә яшәтсен. Күбәләкләп яуган ап-пак карлар дөньялыкны бизәгәндә, әле алай гына да түгел, өр-яңа елның тәүге көнендә яңа куаныч, сөенеч булып, Азнакай районы Чатра авылында дөньяга килеп, шушы аклык, сафлыкны үз күңеленә салып, бүгенге көндә инде яшьнәшәдәгеләрен сөендереп 80-нче кышын каршы алучы әтиебез Зәкиев Альберт Зәки улына иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Туар таңнарга сөенеп, Азнакайда яшәүче әтиебез бабабызның 1 гыйнварда күркәм юбилейы 80 яше. Кадерлебез, менә шушындый бәйрәм көннәре алдыннан 80 яшың уңайыннан синең хөрмәткә сиңа атап юлланган теләкләребез дә бихисап. Иң мөһиме, әлбәттә, Ходай биргән озын гомерләрдә, тән сихәтлегендә, күңел тынычлыгы белән яшә. Бүгенге булган бәхетеңә алга таба яңалары гына өстәлсен, авырлыклар бердә килмәсен, елларга бердә бирешмә, күңелеңдәге яшәү дәртендә сүндермә. Куанып, шатланып, безнең белән бергә сау сәламәт булып гомер ит. Син һәр вакыт безнең киңәшчебез, ярдәмчебез бит. Эш сөяргә, куйган максатларга ирешергә тырыш һәм ярдәмчел булырга да. Әти, мине бит син ирәттең. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Кадерле кешебез, без сиңа ныклы сәламәтлек һәм күңел кирлеге телибез.
киләчәктә дә дөньяның барлык рәхәтлекләрен тоеп, без балаларың, оныкларыңнан игелек, ихтирам күреп, бәхет шатлыкта озын гомер кичерергә язсын. Һәр яңа көнгә сөенеп яшә, киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Ходай насыйп итеп сиңа алдагы көннәреңдә дә безнең белән бергәләшеп, сау сәламәт булып, куанып яшәүләр язсын. Котлы булсын әти туган көнең, бәхетләрең килсен күренеп, куанычлар гына юлдаш булсын яшә, шатлыкларга төренеп. Сиңа карап сокланабыз һәрчак әти, күңелләрдә туа горурлык. Рәхмәт сиңа. Әле ярый син бар әти, һәммә безгә үрнәк булырлык. Тормыш юлыңда балкып торсын, нурлы булсын күңелең, сәламәтлек, бәхет белән гел шатлыкта үтсен гомерең. Иң изге теләкләр белән улың Радик, киленең Ирина һәм оныкларың. Шулай ук бәйрәмнәрнең ямен арттырып, дөньяга килгән кечкенә җимешебез, бабасының яраткан оныгы Зәкиев Радель Радик улының да туган көне, аңа 2 гыйнварда 2 яшь тула. Куанычыбыз, улыбыз, туган көнең белән сине, безне сөендереп, тәүфиклы булып үс, сәламәт бул. Бәхетле балачак, озын гомер телибез сиңа. Туган көнең белән алтыныбыз, без сине бик яратабыз. Иң изге теләкләр белән әти-әниң һәм якыннарың. Шушындый матур бәйрәм көннәрендә юлланган барлык теләкләр дә чынга ашсын. Тормышыгыз бәхет шатлыкларга гына уралсын. Якыннар һәр вакыт сәламәт булып, куанып яшәүләр язсын дип, матур музыкаль бүләктә сезнең гаиләгезгә бәйрәм бүләге булып яңгырый. Алтаңнарның сүйін орын сиңа, бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Үзгән чәчкә бүләк итмим сиңа, бүләк итәм җаным җылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөю гөлләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гөл шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә, шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә, шушы җырын
сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Хөрмәтле азнакайлылар, хөрмәтле райондашларыбыз, телевизор караучыларыбыз, сезне чын күңелдән якынлашып килүче 2021 ел белән тәбрик итәбез. Яңа елда яңа сигенеш, яңа шатлык диләр. Юк, артыгы кирәкми. Бүгенге булган бәхетегез саклансын иде, авырлыклар килмәсен иде. Якыннарның сәламәтлеге иң мөһиме. Үзебез сәламәт булып, якын кешеләребез дә исән-имин булып, тормышка сигенеп яшәүләр язсын. Һәр мизгелнең кадерен белик. Һәр мизгел бит кабатланмас. Гомеребез матур, тормышларыбыз тыныч, илләребез имин, үзебез сәламәт һәм мәхәббәтле тормышта сигенеп кенә яшик дип барыгызны да чын күңелдән тәбрик итәбез. Киләсе елда да бергә булыйк. Сау булыгыз. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре Шифа заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр Шифа, улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», Деканерче, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет»
Строймаркет – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.